Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясенең кунагы белән таныштыру өчен сезгә аның нибары исем-фамилиясын әйтүдә җитә. Чөнки татар җырын, татар моңын яратучылар аны яхшы белә. Аның меңнән артык җыры популяр һәм бик күп җырчыларыбыз аларны яратып башкара. Рамил Шурагулов. Таныш исем шулай бит. Һәм бүген бездә Рамил әфәнде кунакта. Исәнмесез, Рамил әфәнде. Саумсыз. Әйтегез әле, менә сез үзегезнең шул дәрәҗәдә популяр булуыгызны һәм сезнең шигырьләрегезгә шул кадәр күп җырлар язылуны һәм шулай ук җырчыларыбызның бик яратып Рамил сүзләренә язылган бу җыр Рамил Шурагулов дип концертларда да әйтәләр. Менә бу популярлык нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Популярлык нормаль күренеш, нормаль халәт ул. Менә популярлык дигәннән мин бик бәләкәй чактан миңа менә шундый дан шөһрәт дип әйтәм килде инде. Мин әле яза белмәгән чакта токмаклар сөйләп йөридем. Һәм менә шушы инде яшәү мәгънәсенә ничектер әйләнеп китте. Мин бик матур итеп рәсемнәр, сурәтләр төшерә идем. Рәссам буласы килә иде. Менә шушы бәләкәй чактан мавыгу тормыш мәгънәсенә әйләнеп китте. Иң беренче язган шигырегез бу инде такмаклар түгел, ә менә чын мәгънәсендә шигырь дип атарлык шигырегез. Мин аны теге бик исләйм дип әйтелмәйм. Мин менә икенче класста күрше кызына гашык булдым да, шул мәхәббәт шигырьләре яза башладым. Менә шул этергеч була иде. Ул башка шагыйрьләрдә шулай бит. Безне менә мәхәббәт, ниндидер күренешләр канат куя. Иң кирәге шунда менә мәхәббәт. Хәтерләмисез менә шул вакытларда язган мәхәббәт шигырен? Чынын әйткәндә хәтерләмәйм. Ул бәлки ул вакытта ул теге шигырьдә булып бетмәгән шигырь булгандыр. Алар менә минем беренче әсәрләрем иде. Алар хәтта мәхәббәт шигыре булса да пионер газеталарында чыктылар. Алар менә шушы басма сүз ташка басылу миңа ниндидер илһам бирде. Рамил әфәнде, инде мәхәббәт турында сүз булгач, сүз чыккач тагын бер сорау бирим әле. Әйтәләр бит, менә беренче мәхәббәт мәңгелек, беренче мәхәббәт онытылмый диләр, китапларда язалар. Беренче мәхәббәтен югалткан, ләкин соңыннан очрашкан кешеләрнең хисләре яңадан ничектер яңарып китә, ялкынланып китә. Сез бу нәрсәләргә ышанасызмы? Бу беренче мәхәббәт әйтеп торам бит. Менә ул бит инде ул заманда мәхәббәткә ничектер икенчерәк итеп карайсың. Менә кешенең ул елларда инде мәктәптә укыганда, ниндидер уку йортында укыганда мәхәббәтләр берәү генә булмайдыр, күп буладыр. Теге матур кызларны күргән сайын гашык буласың. Кызлар тоже шулай бит инде. Аңа инде теге серьезный мәхәббәт итеп карарга кирәкмәйдер. Бу ничектер мавыгудыр ул. Әйтегез әле, менә сез әйтәсез, гашык булу ничектер сезне канатландырып шигырь яздыгыз. Ә менә бүген сезне шигырь язырга нәрсә канатландыра? Нәрсә канатландыра дигәннән, менә без һәрбер кеше без ниндидер без милләт кешесе булып Ходай Тәгалә безнең дөньяга ярата. Менә шунсы дулкынландыргыч моментлар һәм уйлап куясың. Менә мин әлдә мин үзем менә мәсәлән татар булып туганыма, тамырларымда башкорт каны булуына нык шатланып яшим. Чөнки менә безнең халыкның белмәгән эше юк. Нинди генә сәнгатьнең нинди генә өлешен алма, безнең анда үзебезнең өлешебез бар. Безнең архитектурабыз бар. Археологлар тазалар безнең ерак ничәмә буын бабаларыбыз шундый һөнәр бүгенге кешеләр дә аны эшли алмыйлар. Архитектура һәйкәлләренә килгәндә ул менә Татарстан, Башкортстан җирендә бүтән дөньяда безнең өлешебез бар. Безнең менә дәүләтебез күп милләтләр булуы белән матур. Менә Салават күпренең анда 7 генә төс түгел, анда төсләр күбрәк ул, күрә бел. Һәм шушы милләтләр бер-берсен ихтирам итеп, бер-берсенең ниндидер дәвамы булып, ничәмә гасырлар бергә дус булып, тату булып яшәп яталар бит. Менә сезнең шул уңайдан бик матур клибыгыз бар бит, Казан-Уфа арасы дигән. Әйе, Уфа-Казан арасы. Менә мин татар башкортны бер халык итеп әйтәм. Менә ике милләттән торган бер халык
итеп карайм, чөнки безнең динебез дә бер, телебез дә бер, безнең күп уртаклыкларыбыз күп. Һәм минең теләк менә мәдәният кешеләренә шушы ничектер шик табып, мен татар, башкорт, без бер халык дигән барыбер минең менә шушы сүземне сөйләп бирүчеләр. Урынлы булыр монда менә мондый бер мисалны китереп үтергә. Туймазы шәһәрендә минең дустым, композитор Фәнир Галимов яшәй. Безнең менә шундый бер җырыбыз бар, фәнәви җырларны әти кортка күлмәк, әнкәгә шәл, күстәлескә тәмле шәядык дигән җырыбыз бар. Менә Фәнир абый, Фән Вәлихмәтов, мин дә бар иманда бер фикергә килдек тә менә бер проект эшләп куйдык. Менә Акбуй авыллары Сабан туе дигән проект бар. Шушы матур Ак елгасын буен ничә милләт ике ярында да урын табып, тату булып, үзләренең шушы кеше ватаны итеп урынын алганнар. Һәм шушы Сөн елгасы менә Татарстан белән Сөн елгасы, Ак елгасы, ул ике Башкортстан, Татарстанны, Ырымбур өлкәсен бүлмәй, аларны тоташтыра. Шушы елгалар өстендә дус яшәргә, кунакка йөрергә күперләр бар бит. Менә бу урында без сезнең белән шул Уфа Казан арасы дигән бик матур клипны карап китик әле. Казан барасы да барасы, дуслык юлын якын иткән татар башкорт баласы. Дуслык юлын якын иткән татар башкорт баласы. Уфа Казан дус һәм туган, алар мәңгедер таган. Бабайлардан мирас булып безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Ак белән Сөн тоташтыра татар башкорт илләрен. Арага үсмәс кычыткан, кисмәс нәфрәт җилләре. Арага үсмәс шукулән, кисмәс нәфрәт җилләре. Уфа Казан дус һәм туган, алар мәңгедер таган. Бабайлардан мирас булып безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортстан һәм җырлап Татарстан. Рамил әфәнде, менә сезнең күңелегез милли җанлы, әйме. Сез инде хәзер яшь барган сайын милләт турында, тел турында күбрәк уйланасыз. Шулай да иң беренче тапкыр милләт, туган тел дигән кадерне, менә бу нәрсәне кайчан аңладыгыз? Мин аны бөтен җирдә әйтеп бирим. Менә безнең бу тимер томыр заманасы, заводлар, теге зур заводлар заманында, космос заманында ничектер менә буыннар чылбыры өзелеп калды. Элек ничек булган? Элек матур булган. Әти-әнисе балаларының эшкә китә, иген тирлек карарга. Бу бәбиләр, сабыйлар дәвәнисе белән дәвәтисе кулында кала. Дәвәниләр аларны мәки алар инде туган телне өйрәтәләр рәхәтләнеп. Вагаз укып, динне бирәләр. Ул бик матур менә шушы бәйләнү булган. Менә хәзер бит инде балалар бакчасында тәрбияләр. Даже әйтергә кирәктер, урам тәрбиясеннән итә. Ул менә шушы чылбырның бер чылбыры өзелүе бик матур күренеш түгел. Менә шулай дәвәниләребез булмау, ул туган телебезне оныту гада китерә. Менә киләчәктә барысы да үзебездән тора. Авылда яшәйләр, әти-әниләребез
шәһәрдә яшиләрме, шушы чылбырны ничектер ялгарга кирәк. Һәм менә мин үзем әйтеп торам, менә бүген үзем юлда йөреп ятам. Бүген оныгым туырга тиеш. Минең олы улымның 2 кызы бар. Килен минең шундый безнең булган кызыбыз инде. Әткәй, мин сине нәселсез калдырмайм, фамилиясез калдырмайм. Минем менә юлдамын, оныгым туырга тиеш. Онык икәнен беләм. Һәм әйтеп торам, менә минең җырларга килгәндә, минең дәвәни, нәнәй дигән җырларым да бар. Мин әйтергә телим шушы дәвәниләргә. Әлбәттә картаятысы килмәй, мин үземне карт әти итеп әйтмәйм. Мин мәңге яшь, мәңге йөрәк. 18-дә, 19-да. Менә шушы әби бабайлар, карт әтиләр үзләренең балалары белән, оныклары белән тик туган телебездә сөйләшсәләр, безнең туган телебез исән булачак. Без менә кайсы милләт кешесе булып туганбыз икән, безнең милләтебез алдында, күршеләребез алдында, туганнарыбыз алдында һәрберебезнең ниндидер бурычлары бар. Шулай. Һәм менә шушы әйткән сүзләрегезне үзегезнең күңелегезгә хуш килгән бер шигырегез белән дә төгәлләп куйсагыз, без бик шат булыр идек. Мин 2 бәләкәй генә шигырь, миннән шигырь итеп түгел, алар бер-берсенә кагылышлар. Кайда юксың безнең татар, бар җирдә безнең ватан, безне җыр яклап калганда, безне моң саклап калган. Безнең бабаларыбыз кайгыда да, шатлыкта да аларның күңелен җыр күргән. Авыр эшләрдә Магнитогорскийларны төзегәннәр, шахталарда эшләгәннәр. Шушы җыр аларга нык ярдәм иткән. Тагын бер бәләкәй генә шигырь минең хәләтемә туры килә торган. Кешеләрем минең, җирдәшләрем, барыгызга җан атам. Нәни генә йөрәгемдә олы кояш йөртәм. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәбездә катнашканыгыз өчен. Инде менә шушлай Казанга килгән арада безнең белән сөйләшергә вакыт тапканыгыз өчен иҗади уңышлар теләп калабыз сезгә. Аныгыз исән сау туып, сезгә бары тик шатлык, куанычлар китерсен. Туган телебезне белеп, сезнең сайлаган һөнәрегезне һәм сезнең иҗатыгызны да дәвам итә торган менә шундый бәхетле бала булсын иде дигән теләкләрдә калабыз. Бик зур рәхмәт. Барчабызга да шундый теләкләр. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Дөнья студиясендә кунакта танылган җырлар авторы, шагыйрь, Башкортстандагы милләттәшебез Рамил Шурагулов белән әңгәмәне тыңладыгыз. Тапшырны Энҗи Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.